Айда, бисмиллахиррахманиррахим, киттек. Татарлар турында, татар дөньясы турында подкаст яздырабыз дигәчтен дә безнең бик күп идеялар, бик күп фикерләр булды. Әдәбият турында, шигърият турында, кино турында бик күп уйландык инде без. Бик күп идеанда темалар. Татар радиосы фәлән түгән һәм без мөгаен иң татар булмаган теманы сайлаганбыздыр. Әмма мин иң татар булган әңгәмәдәшне таптым. Без Сәйдәш белән татар футболы турында сөйләшәбез. Юк, татар футболы. Чөнки гомумән футбол турында сөйләшсәк бу бик озакка китәчәк. Айда Сәйдәш. Айда, сәлам. Татар футболы дигәндә мин бер нәрсә аңламадым, конечно. Нәрсә соң татар футболы, татарның футболы бармы ул? Нәрсә ул гомумән? Мин гомумән алганда татар телендә артык контент күргән дә юк. Бір ара неше еллык булды микән, 2 еллык булды микән, 3 еллык булды микән, аяк топ мен үземчә нәрсәләр язып та барган булдым. Анда шул ВКда бер 10-15 кеше укыгандыр инде шунда вакытында. Минем кешеләр дә 1 елга җиткәндер күп булса. Шуңа күрә дә татарча футбол, татар футболы дигәч, минем искәң беренче син төшәсең. Сәйдәш аяк топ. Сәйдәш синәр бит әле теге татар спикинг клубта да 1-2 пост язган идем. Татарча футбол турында спорт. Безнең озакка җитте түгелме соң әле? Без аны 1 елмы соң алып бардык. Мен атна бер көн язайм инде шунда үземчә. Атнага бер көн үткән саен түгел, әлбәттә, 1 елга сызу кыйм булмады. Айда синең белән алайса, бармы ул татар футболы, татарныкы булмаса, Татарстанныкы бармы, татар өчен хасмы бу уен, популярмы бездә? Чөнки минем өчен ул бөтенләй башка дөнья. Мин мәсәлән Истанбулда, Төркиядә теге аңламалар бит инде Татарстан дигәчтен, Казан дигәчтен. Казахстан дип сорыйлар. Әйтәм, юк. Казан дим инде, Казан. Рубин, Казан. Денис, Кара Денис, вот минем шуның белән генә мин ничектер Рубинны ассоциацияләштерәм татарлар белән. Чөнки ул мине менә бу ситуациядә коткара, менә бу Казахстан дигән стереотиптан. Башка яктан татарда футбол бармы, безнекеләр уйныймы? Шунысы кызык инде, татар футболы белән төрек уенчысы ассоциацияләшә. Алар хотя бы Казанны ишетеп белә. Кимендә шулай инде, Гомумән алганда, менә татар футболы дигән төшенчә минем колакка да ничектер авыр яңгырый. Менә футбол сүзен бик күп сүз белән будап була анда, белмим, шулык төрек футболы, шулык Бразилия футболы, тагын кемнең футболы, менә татар халкы белән ничектер ассоциацияләр бармы? Менә мин үзем Күкмәр районыннан кичкәнә генә авылдан инде. Шуның авыл мисалында гына булса да, мәсәлән, күрсәтеп буланы. Мәсәлән, безнең якларда кыш җиттеме, һәрбер мәктәп янында, һәрбер авылда боз сарае кебек җирдә инде, сарай түгел инде. Боз коробкасында халык боз катыра, бөтен кышанда турнир оештыра, атна сайын турнир, күрше авылларны җыялар, күрше районнарны җыялар. Кеше үлә бетә хоккей һәм бер-берсе белән ярыша. Кешегә суга. Кешегә суга инде үзләренчә. Үзләренчә генә түгел, менә мин кичкенә вакытта йөри идем, үземчә хоккейга да йөргәләгән булды, карарга да йөргәләгән булды. Безнең алда башланып кына килә, әле артык уйный белүче кеше юк иде. Шул ничә 10-15 ел эчендә генә безнең яклар, безнең авылныкылар бик көчле булып киттеләр. Мәсәлән, безнең мәктәптән Фәнүзә Кадырова, ул гомумән Рәсәй такымына кереп, ничә олимпиада, ничә дөнья кубогында йөреп кайтты инде. Һәм тагын берничә егет шулык теге профессиональ дәрәҗәгә җитеп, шулай уйнаган кыяфәт китерделәр. Кимендә. Менә шул хоккей белән чагыштырганда, футбол ягыннан безнең якта бик токыр бөтен нәрсә. Футбол аланнар бөтен җирдә бар. Без кичкенә вакытта әле олылар белән төшеп уйныйк, анда йөргән булайык. Ләкин ул менә шул авыл эчендә генә туп типкәләү генә, бук типкәләү генә булып калды инде шунда. Әле теге футбол трансферлардан да сыер вакытында анда шунда бук типкәләргә туры килә. Ләкин менә турнир дәрәҗәләренә артык барып җитмәде. Хәзерге вакытта менә мин үземчә карап барам әкренгә, Татарстанда булган спорт мәктәпләре алар гомумән алганда татарныкы түгел, алар бөтен Рәсәй буенча эшләүче спорт мәктәпләре һәм менә теге татар халкы, татар
тотарлык белән белмим, мин үзем артык әллә ни бәйләнеш күрмим бейтри. Ләкин Татарстанда футбол барбер бар. Ул барбер иң төп спорт төрләренең берсе инде барбер. Һәм кайда гына барма, кем белән генә күрешмә. Чемпионнар лигасы финалын бөтен кеше карый, бөтен кеше сөйләшә аның турында. Быел менә кинотеатрларга да барып карадылар халык. Шуңа күрә Татарстанда спорт бар, спорт демәк, футбол бар. Татарда белмим. Мин үзем артык андый бәйләнеш күрмим дип әйтер. Бездә мәсәлән киресенчә яз көне теге җир ачыла башлагач, җыелышып футбол тибу бар. Ну, теге чын футбол тибу түгел, туп тибу. Аны аланда футбол кагыйдәләре бар микән, Худай белсен. Син менә ник шулай уйлыйсың үзең? Ни өчен кешегә игътибар бар? Ул теге спорт, көч билгесе, футбол менә халыкның үзендә бик түгел. Почетта түгел. Менә минем өчен бу бик зур сорау. Мин аның турында дөрес әйткәндә артык наклап уйлаган юк. Ләкин ничек дип әйтәм, футбол ул стандартлашмаганлыгы белән артык зур теге аны оештыру өчен зур көч кирәк булмаганлыгы белән ул кешегә бер яктан бик уңайлы, анда бер туп алдыңда инде. Туп булмаса тупка шаган нәрсә белән уйнап берсәң дә була инде. Шулык теге кипкән тиресләр белән дә уйналаган чаклар булды инде безнең. Олылар да шулай сөйләр. Шуңа күрә дә аңа артык теге җитди игътибар бирелми димсең, чөнки хоккей уйнар өчен барбер аның абонециясын алырга кирәк, анда әйбәт кенә акча табарга кирәк. Һәм аны теге яраткан кешеләр арасында ул хоккей сөю дигән нәрсә минемчә ул көчлерәктер. Чөнки сиңа күбрәк көч кирәк, күбрәк акча да кирәк инде алай дип башласам. Һәм гомумән әйберләр коробкалар стандартлашкан, һәм аларда уйнау мөмкинлекләре бер төрлерәктер. Но бу бер як. Икенче ягы белмим, бәлки культура яктан просто хоккейны беренче булып башлап җибәргәннәрдер, һәм ул халыкта урнашып киткәндер. Менә дөрес әйткәндә минем чын иттереп кистереп әйтерлек җавап юк анда. Ну, бәлки теге трайды бу эшсезлек билгесе, татар ошондай эшчән халык, трайды йөрмәй, трайды мәгәш туда типмәй. Бәлки анда бераз ни бардыр, мөнәсәбәте бардыр бу темага. Ну, әйдә сөйләп җибәр Татарстан футболы турында. Ну, бер рубин гына түгел дип әйтәм бездә. Ну, инде теге республика өчен 2, 3, 4, 5 зур клуб булу ул артык кыйбатка төшәдер, чөнки сен шул Рубинның гына бюджетын карасаң, аңа бер елга 2 миллиард акча китәме соң, 3 миллиард акча китәме соң. Гомумән алганда теге учсыз нәрсә түгел инде. Ләкин шуңа карамастан, хәзер безнең Россия премьер лигасында Татарстаннан клублар юк. Рубин чыгып китте ФНЛга. Хәзер инде ул беренче лига дип атала. Беренче лигада ул уйнаячак тагын 2 Татарстан клубы белән. Аның берсе Нижнекамск, Нефтехимик, Нижнекамск районында Түбән Камада. Һәм КамАЗ шәһәре. Шәһәрен мисал. Синең шәһәрләр белән футбол командалары бутала хәзер. Әйдә яңадан. Шул Рубин белән бер рәттән инде безнең Нефтехимик бар. Түбән Камадан. Һәм КамАЗ бар, ул Яршалы шәһәреннән. Бутамадыммы дип уйланып киттем шәһәргә. Менә син теге быелгы фанатларның быелгы иң зур ни әйттең? Аясын. Иң зур авыр темасын әйттең, Рубинның төшеп калуын. Ничек итеп фанатлар моны кичерде быел? Мин бик авыр кичердем. Үзем турында әйткәндә. Гомумән фанатлар, алар бит инде чын фанатлар дигәндә, алар чын-чынлап җан аталар. Җан атар сүзе ичендә. Һәм алар чын-чынлап авырдан кичерде. Минем теге фанат секторларында да, җан атар секторларында да булган бар, берничә тапкыр Москвада быел. Һәм анда гомумән теге җиңгән шаракта да, җиңелгән шаракта да кәефләр артык күтәренке түгел иде. Чөнки сезон башында бик көчле башлап киттек. 4-5 турдан соң Зенит белән бергә беренче урында барайык. Всё, быел көчле уенчылар килде. Хәзер бөтенесе манчибыз дип башлаган җирдән бетте
Рубин әкренге төшә башлады. Аннары февраль хәлләре булды, бөтенебез белеп торган. Шул февраль хәлләре булганнан соң футбол дөньясында бик кызык хәл булды. FIFA, ул инде бөтен дөнья футбол федерациясе. Ул футболчыларга аларның Рәсәй клублары белән контрактларын туктатып тору мөмкинлеге бирде 30 июньгә кадәр. Һәм хәзер инде ул быелгы 30 июньгә кадәр генә түгел, киләсе елгы 30 июньгә кадәр да туктатып тору мөмкинлеге бирде. Бу бер яктан караганда бик кырыс һәм бик Рәсәй клублары өчен начар хәл булды, чөнки алар инде күп акча түләп уенчыларны алганнар, аларга бик күп өмет баглаганнар, аларның инде трансфер ясау мөмкинлеге калмаган, чөнки уенчыларның бер клубтан икенче клубка күчүе ул айрым бер даталарда гына була ала, җәй көне һәм кыш көне бүтән вакытта артык уенчылар белән алышынырга, сатып алырга, сатырга ярамый. Һәм шуңа күрә бик күп клублар шул исәптән Рубин да бик авыр хәлдә калды. Рубинның легионерлары, чит илдән килгән уенчылар 8-нең 6-сы киттеләр. Һәм сезон ахырына Рубин төп составта беренче 11-лектә уйнаган 6 уенчысын югалтты. Шул ук моменттан инде безнең тренер Леонид Слуцкий һәм башка бик күп кешеләр зарлана башладылар. Вот менә безнекеләр китте, башкаларныкы китмәде. Моның төп сәбәбеннән берсе инде безнең уенчылар күбесенчә Европадан ия. Даниядан, Хакшабанович. Балкан илләреннән һәм шул тирә илләрдән, Хорватиядан шул ук алар киттеләр, Бразилия уенчыларына аларга барбер. Аларга Россиядә уйна, Кайда уйна, Кытайда уйна, аларга артык зур аермасы юк. Шуңа күрә Рубин башка клубларга караганда начаррак хәлдә калды. Һәм шуның белән шуңа зарланып Слуцкий көннән-көн сөйли башлады. Уенчыларның Рубинның уены Оска тәгәрәде, чынлап Оска тәгәрәде. Ул Рубинга карау бик авырый. Без ЦСКАга 6-1 җиңелдек. Мин әле ЦСКА җанатары булган дустым белән стадионда ек ул көнне Мәскәүдә. Һәм мин инде килдем, без сезне манчибез, уенчылар китсә дә була әле, тегесе монсы. Килдем, 15 минут узды, без 3-0 җиңелеп бара идек инде. Ул миннән көлә башлады. Аннары бер ара теге көлүдән арып миңа әзрәк көч бирә башлады. Ярар, Сәйдәш алай начар түгел ич инде, тегесе монсы инде. Вот, шуңа күрә безнең результатлар бик нык тәгәрәде. Слуцкий үзе әйтә башлады, вот безнең команда хәзер юк. Без бары тик уенчылар җыелмасы. Минем уйлаганча бу бик бер дә дөрес түгел, чөнки синең әле һаман командаң бар, һаман такымың бар, һаман уенчыларың бар. Аларга көч бирү, аларга ышану урынына, аларны бу команда түгел дип әйтү минемчә ул гади кешелеклелек ягыннан да бер дә дөрес түгел. Ләкин ничек кенә булмасын, бик драматик диммесең инде уенда без чыгып калдык. Ахыр уен Уфа белән иде. Уфа 15-нче орында бара, алар турга чыгып китәбез, 14-нче орында барабыз. Безгә бары тик җиңелмәскә кирәк. Һәм 90-нчы минутта керттереп, 100-нче минутта пенальти кертмичә Рубин барыбер чыгып калды. Ул инде бик зур шок булды бөтен кешегә, бер кеше көтмәгән. Гомумән бөтен дөнья көтмәгән моны. Һәм кемнән сорама, без шаккаттык дип тордылар. Һәм Рубин хәзер инде беренче лигага чыгып китте. Вот, бу инде кыска сөйли белмим, шуңа күрә бик озын тарих булды. Ой, Сәйдәш, молодец. Мин инде еламаса ярый дип куркып отырган идем. Это шундый драматик момент. Теге җанатар өчен. Бусы аңлашылды. Шулай да менә бу тырышулар, тырмашулар февраль вакыйгаларыннан соң ул барыбер эчке турнирларга эләгү өчен генә бит инде. Чөнки FIFA безгә тышкы илләрнең чемпионатларын япты. Әйе, нәкъ шулай. Шул инде уенчыларны җибәрү белән бердән безгә бөтен нәрсәне яп куйдылар. Анда әле безнең Зенит мосын Европа турнирларында уйный да аларны алып аттылар. Юк, Спартак ябыгы. Аларны гомумән алып аттылар. Һәм безгә яшенчынлап ишекләрне яптылар. Шуннан соң бик күп сүзләр китте инде. Бәлки Азия кушылырга, Азия турнирларына кушылырга дип. Ләкин безнекеләр әлегә кырт кистеләр. Алай булмай, Европадан көтәбез дип. Ләкин чынлап быел инде чемпионат артык кызык булмады өскә якты, чөнки
ниндидер медальләр өчен артык зур мөмкинлекләр һәм артык зур акчалар бирми торган мөмкинлекләр өчен көрәш барды. Чөнки Рәсәй клубларына Европа турнирларында катнашып, анда әз булса да инде результат күрсәтү ул бик зур акчалар бирә. Хәзер инде шуңа күрә Рәсәй футболына ул яктан әзрәк кысаларга туры килер кебек. Шуңа күрә Рубин бик вакытлы чыгып калды дип әйтәсем килә. Ул чыгып калу керек булган булса да. Ну, Рубинна без инде фанатлар күптән гаепле иде. Легионерлар күп, легионерларга акча түләбез, үзебезнекеләрне үстермәйбез дип. Ләкин менә бу эшке мәктәп өчен вакыт җиткәндер. Минемчә, бу бик зур мөмкинлек, ләкин аны артык кулланырга ашыкмыйлар. Слуцкий килгәннән бирле инде Рубинның академиясын сүгә, вот менә сез уенчылар чыгармыйсыз, монда яшь уенчылар, көчле уенчылар юк, монда өмет юк, тегесәмәнсә дип ул килгәннән бирле әйтә инде. Шуңа күрә академия өчен Рубинның Казанның яшь футболчылары өчен бу зур мөмкинлек дип әйтмәсем. Чөнки барбер академияга артык зур игътибар бирелми. Әмма дә ләкин бу Слуцкийны бу фикере өчен бик күпләр тәнкыйтьли. Чөнки ахыргы елларда гына Рубин үзенең теге яшь уенчылары белән әзрәк данланып алды. 19-нчы ел буламы инде, 20-нчы ел буламы хәтерләмим. Бу әле Леонид Слуцкий килгәнче Рубин бер ара бик зур травмалар, бик зур югалтулар кичерде. Һәм Зенит белән Петербургка барасы уенга Рубинның югы уенчылары. Вот менә чын-чынлап Рубинда уенчы югы уенга чыгарлык. Шуның өчен шул 1-2 матчка 4-5 академия уенчысын җәлеп иттеләр. Анда бар Данил Степанов, Артур Сагитов, Раил Абдуллин, сакчылар Агапов белән Микошин бар кебек. Һәм аларга мөмкинлек биргәч, алар үзләрен күрсәттеләр. Чын-чынлап. Данил Степанов менә хәзерге вакытта яшьләр националь такымына чакырыла. Россия өчен япир яшьләр арасында һәм чын-чынлап Премьер-лига кысаларында бик көчле сул як сакчылардан бара. Шул ук Артур Сагитов берничә гол кертте һәм гомумән алганда аларга мөмкинлек биргәч, алар үзләрен күрсәттеләр. Ләкин аннан соң инде барбер Слуцкий килде, Слуцкий яшьләрне алып атып легионерлар тутырды һәм шуңа күрә академияга артык игътибар кимәде кебек. Ләкин менә шуңа күрә бу фанатларның критикасы, тәнкыйте ул бик урынлы минемчә. Чөнки барбер инде академия ул бер елда гына результат китерә торган эш түгел. Мәсәлән, шул Галицкийның Краснодардагы проекты ул 5-10 ел әзрәк чылынып килгәндер, һәм хәзерге вакытта менә Краснодар нәкъ Рубин кебек шундый проблемаларга, шундый мәсьәләләр белән очрашты. Аларның да бөтен легионерлары китеп бетте. Аларның гомумән бөтен легионерлары китеп бетте. Һәм алар үзләренең академиясыннан яшь егетләрне күтәреп, алар белән чын-чынлап Рәсәй чемпионатының лидерлары дәрәҗәсендә уйнадылар. Һәм алар сезон ахырын легионерлар киткәч гомумән яхшырак та уйнадылар. Рубинда анда юк, академияга анда юк өметләр минем аңлавымча багланмый, шуңа күрә аннан артык әзрәк результат та алып булмый кебек инде. Ләкин барбер теге проблем бер яклы гына түгел, күп яклы. Һәм шул күп яктан ул барбер потенциалына алып бетерә алмыйлар әле күп минемчә. Кем нәрсә турында ди? Мин әсәмем турында. Миңа мәсәлән Рубинның әсәмем бик ошый иде. Алар әле кызык ясыйлар иде, интеграциялар. Слуцкий белән бик кызык кына контент чыга иде. Аларның пиар менеджерда китте кебек. Теге ул да легионер булды микән? Хәзер шуны яптым. Юк, ситуация лайык түгел. Рубинда бөтен медиа белән бөтен медианы караучы Иван Батилевский дигән кеше бар. Һәм гомумән алганда Рубинның менә шу бөтен көчле СММ ягыннан көчле проектлары, алар шул Иван Батилевскийның проектлары. Һәм
әйе киттеләр, анда Тимур Байрамов дигән кеше бар, бугай кемдер Байрамов, инде тагын берничә егетләр, алар менә чынлап теге үз куллар белән эшләүче, шул эшче куллар иде. Аларны әйе Мәскәү клублары алып бетерделәр. Алар инде бер 2-3 үтте Рубин аша, ләкин барбар аларның теге баш мие, төп звеносы Иван Бадлевский әле һаман да Рубинда. Аны бик клублар, бик күп еллар инде үзләренә алырга телиләр Мәскәү клублары, ләкин ул барбар әле Рубинда, шуңа күрә ул яктан теге Рубин артык зур югалтулар кичермәде кебек. Ләкин Рубинның медиа ягы ул бик четерекле мәсьәлә димсең. Алар чынлап медиа SMM ягыннан, YouTube ягыннан бик көчле эшләр. Алар менә чынлап Рәсәйнең бик күп клубларыннан 1-2 башка өстә, гомумән ул яктан. Ул инде Слуцкийның татарча биюләре, Слуцкийның рэплары, анда Слуцкийга багышлап чыгарылган туган көн теге җырлары, алар инде менә чынлап шедеврлар. Алай иттереп бик аз кеше эшли белә. Мәсәлән, шул Спартак бик зур клуб. Аларның ахыргы арадагы скандал, чөнки алар медиа ягыннан бер кызык нәрсә эшләр икән. Икенче көннән чыга күп массалы мәгълүмат чараларында аларның теге ничек дип әйтим, аларның бары тик башка ил клубларыннан нәрсәндер алып, аны адаптацияләве күренә. Шул ук бер сюжет, шуны бары тик башка фото куеп, башка кешеләр, башка үзләренең уенчылары белән шуны ясап чыгаралар. Ягъни идея ягыннан яңалык юк. Һәм минемчә гомумән ул SMM ягында анда креативка булдыра торган кешеләр гомумән бик күп түгел. Спартакны кайдым ул күптән түгел генә 0 гол, 0 пас, 7 интервью дип. Ай. Ул чынбарлыкта Германиядә Джейдан Санчо турында чыккан мәгълүмат Әйе. Но барыбер, минем өчен Россия өчен ул ни иде? Барыбер нидер яңалык иде, чөнки бездә мактанырга беләбез, самоирония дигән бер юк. Хәзер Спартак монда бер нинди репутация югалтулары да кичермәде. Ул медиа мәсьәләсенә кире кайтканда, Рубинның чынлап SMM ягыннан кеше, ләкин башка яктан Рубин бик нык калыша. Сән шул ук стадионда, шул ук җанатарларга артык бер нинди мөмкинлекләр, күңел ачу чаралары һәм башка бер нинди теге кызык хәлләр ясалмый. Мин үзем теге хоккей җанатары түгел, күбрәк футбол җанатары, шуңа күрә күбрәк футболга йөрергә яратам. Ләкин кызык өчен 1-2 тапкыр Татнефть-Аренага башка барганда гына менә җир белән күк арасы икәнне сизелә инде. Match day activities дип атала инде ул инглиз телендә. Акбарска Татнефть-Аренага килсәң, анда бер җирдә Татарстан костюмнарына киеп кемнәрдер җырлап утыра, кемнәргәдер ниндидер уен ясыйлар, анда аквагрим тора балаларның битләрен буярга, тагын нәрсәләр. Рубинга киләсәң, син бер фудкорт, анда шул каткан булышки белән бер чәй агызып бирерләр инде сиңа 300 сумга, һәм башка берни юк. Һәм ул әле Казань-Арена хәзерге вакытта Барс-Арена, ул анда җил уйный бер якта, икенче якка безнең климатта ул артык суык та килә, шуңа күрә фанатлар белән, җанатарлар белән эшләү барбер Рубинда бик түбән дәрәҗәдә. Менә чынлап ФНЛ беренче лига дәрәҗәсендә дип әйтергә дә була. Һәм бу проблема турында бик күп кеше, бик күп җанатарлар, бик күп СМИ, шулай мәгълүмат чаралары язалар, тукыйлар, ләкин берни юк. Рубинга анда килә 3-4-5 мең кеше, 45 мең сыйдыра торган стадионга. Һәм менә ахыргы турда, мәсәлән, фотограф сессия ясап, Уфа белән безгә бик кирәкле уен, бик җитди уен, безгә җанатарлар кирәк, аларның көч биреп тору кирәк дип, бушлай билет тараткач та әле килде 18-20 мең кеше, һәм бөтен кеше аңлады, ни өчен фанатлар белән эшләү кирәк икән. Чөнки чынлап фанатлар Рубинны алга куды, һәм атмосфера чынлап теге Рәсәй премьер лигасыныкы түгел иделәр инде. Рубинныкы түгел иделәр. Шуңа күрә ул яктан Рубинда эш бик аксый. Һәм фаналга төшкәч, бәлки кемнәрдер башына сугып, ул яктан Рубин фанатлар белән активрак эшли башласын иде дигән теләктә кала иде бөтен кеше. Бу бик күп еллар
бик күп еллар бик күп кешене борчучы мәсьәлә инде. Но ол яқтан менә син Акбарсын уңай мисал итеп китердең. Хәтта мин дә мисал итеп китерә алам. Мин үзем футбол яратмасам да, хоккей яратмасам да, ышанмассың миндә Акбарсның үзем теләп заказ бирдергән ниндидер фанат не бар, теге курткасы дейміз инде әллә нәрсәсе. Чөнки без аны ниндидер бер дуслар компаниясы белән Акбарсның Мәскәүдәге матчына барып, көч биреп, җан атып утырып, шуның өчен массовка өчен инде алган идек. Хәтта ул матчтан соң да алган идек, матчка бару өчен түгел, соңыннан менә шулай янып китеп, бик каты бәхәсләшеп, кемгә ничәнче размер, кемнең фамилиясын яза фәлән дигән. Ягъни Мәскәүдә яшәп тә футбол белән, хоккей белән, башка төрле спорт белән кызыксынмасаң да, Татарстан командалары белән кызыксынмасаң да, Акбарс матчына барып җитәргә була. Чөнки алар татарлар өчен аларның аерым риторикасы бар. Анда теге бар бит бер җанатар әби. Алар бит ул әби бит аларның прям аерым рубрика, аерым талисман. Аның белән алар аерым видеолар төшерәләр. Аларның аерым татарча инстаграмы бар. Мин шул татарча аккаунтлар аркасында гына Акбарсның нәрсәләр эшләгәнен белеп барам. Куйса карамыйм да, белмим дә дигәндәй. Бу яктан алар шундый ничек дип әйтим. Ну, татар җанатары ягына бурылган. Рубинда, ну, теге логотиптагы Казан гербын алмаганда, фото вот булды как раз. Ә менә Рубинда, бу Казан гербын санамаганда, мин татар рухын күрмим. Мен менә шундый сорау бирмәкче булам. Шундый сорау, менә бит Рубинның татарча контенты юк дидек. Мен аның татарлыгы ни кадәр? Бик яхшы сорау. Нәрсәдән башларга микән? Шул Акбарс белән чагыштыру көтелә инде. Шул Акбарс чынлап тегендер матч вакытында да теге Волганың татар җырларын, татар попуриен куеп, һәм башка җырларны куеп барып үзләренчә теге татарча булырга матышалар. Һәм ул гомумән теге имиджында шулай торып күрсәтә, ул Акбарс теге яшелле, аклы, кызыллы Татарстан төсләрендә, гомумән шул Татарстан белән ассоциацияләшә гел. Рубинда гомумән алганда андый нәрсә юк. Рубин шул елга 2-3 тапкыр август ахырында, Казан көннәрендә алар бер уенга Слуцкийны теге имам шапанына, кара яшел имам шапанына киертеп, бер биетеп алганнар татар бию көенә. Анда кайсы бер легионерлар килгәч, аларга бер-ике авыз сүз татарча өйрәткән булалар. Ләкин бу теге шул төрле вакытта берән-сәрән генә бурлыкка килә торган эшләр дип әйтергә. Гомумән, мәсәлән, минем Рубинның фанаткасында, фанат җанатар секторында булган бар Мәскәүдә, анда артык татарчалык, татарча сүзләр, татарча аралашулар минем үземне ишеткән юк. Ләкин мин барбер теге актив җанатар түгел, ул яктан. Сектор ягына шуңа күрә мин артык айта алмыйм, ләкин артык татарчалык стадионда да, шулык СМИда да, СММда да артык сизелми дип әйтәм инде. Ну, минемчә, монда Рубин үзе күбрәк югалта, чөнки башка регионнарда бу милли компонент белән аерылып торып, анда контентка бик күп яңа әйбер өстәп булыр иде. Үзенең бик күп фишкаларын булыр иде. Ягъни бу СММ өчен, пиар өчен плюс бер уңай инструмент, плюс бер сул. Хамыл соң кулланылмый инде. Син үзеңнең төбәгеңнән ниндидер аутентик моментлары белән аерылып тора аласың, үзеңә ниндидер фишка өсти аласың. Ярый, Сәйдәш Рубин пиарщигы булгач, бу турыда аерым сөйләшербез. Тагын каршы яктан сорау.
Гомумән Рубинга ул татарчалаштыру кирәк микән? Без теге кышытмаган урында кушып отырмыйбызмы? Син ничә уйлыйсың? Кышытмаган урынны кашу булырга мөмкин инде ул. Чөнки аның кемгәдер кирәге булса, аны бәлки кемдер эшләгән дә булыр иде инде дигән фикер туа инде монда беренче чиратта. Ләкин барбер шундый зур проект гомумән татарлар өчен зур проект, чөнки барбер спорт ул дәүләт өчен дә, халык өчен дә, ул бөтен кеше өчен бик кирәкле институция дип әйтер идем. Ул яктан теге фәнни эшләр дә бар, башка теге халыкның гади фикере генә дә бар. Барбер ул футболны бөтен кеше карый, барбер ул Рубин турында бөтен кеше әзме күпме нәрсәдер ишетеп, нәрсәдер сорашып яки нәрсәдер кызыксынып тора. Шуңа күрә ул яктан Рубинга татар телле аудиторияны югалтмаска кирәк кебек һәм татар халкына да андый бу өлкәне, футбол өлкәсен читтә калдыру минемчә эффектив түгел. Чөнки бу барбер күп кешене җәлеп итә. Шул ук спорт аша мәсәлән халыкта телгә берәр кызыксыну уятырга мөмкин, ләкин яки телнең кирәкле булуын күрсәтү мөмкин. Шул ук Акбарс анда да барбер. Ничек кенә булмасын, шул Акбарсның татар аккаунты эшләгән кайбер мемнарны гына булса да, халык барбер күрде, халык барбер таратты һәм ниндидер теге үзенең бер аерылып тора торган ниндидер бер фишкасына ул әйләнеп китте. Һәм минемчә Рубин белән дә шундый ук эшләрне эшләп була һәм аны эшләргә барбер кирәк кебек миңа. Русча гына калса норм түгелме? Русча гына калса да норм инде, ул теге норм булмаса, аны кем белә булса эшләгән булыр иде. Ләкин барбер күңелдә инде теге теләк кала, чөнки Рубин ул инде теге безнең күңелдәге ниндидер бик зур проект һәм аны да инде татарчалаштыру теләге бар. Ул исәпкә кереп киткәндә без менә Мәскәүдәге безнең уртак дус Илназ белән бу фикерне инде ничәнче ел әзрәк сөйләшеп йөрибез. Һәм бу елга Рубин Каем дип медиада әзме күпме татарча берәнди контент ясый башларга теләк бар. Нәрсә булып чыгар, нишләп бетербез әлегә түгел әйтә алмыйм, ләкин без инде бу ел җитди рәвештә бу мәсьәлә килеп, үзебезгә әзрәк дедлайннар куеп, стримнар һәм әзме күпме татар контенты форматында ниндидер берәр тест өчен берәр нәрсә ясап карыйсы килә. Чөнки ул чынлап кирәкле эш кебек тоела инде безгә. Безнең үзебезгә җитми. Сезнең фан проект инде буймы? Кызык өчен. Яхшы, уңышлар, бәлки Рубин үзе дә моны күреп ничектер игътибар итәр. Абылай, минемчә, һәр яңарча контент ул менә бу татар телен саклауда, лирикны саклауда бер плюс, диңгездәге бер тамчы, сезнең бәлки 2 тамчы булыр, бәлки бер чиләк булыр. Уңышлар у яктан, әмма шулай да Сәйдәш, мин синең менә шундый татар җанлы була торып, татарлык булмауына уфтана торып, шул рус телле футбол клубына ничә еллар инде җанатуыңа соклана. Шуңа күрә бу мәхәббәт, татарларның Рубинга мәхәббәте бер генә яклы булмасын дигән теләктә калам. Шулай булсын инде, ул теге футбол клубына мәхәббәт ул бар, тел белән бәйле түгел, ул ничектер кичкәдән ничек барлыкка килә, шулай барадыр да кебек инде ул. Шуңа күрә моны беренче татарлаштыру шәп булыр иде. Минем үземнең ул эш белән бер дә шөгыльләнәс килми. Мин SMM-щикта түгел, PR-щикта түгел, мин маркетологта түгел. Мин ул эшне артык теге булдырып эшлим дип әйтмәсәм, һәм булдырып эшлисә килми миңа дөрес әйткәндә. Ләкин барбер теге беренче адымнарын ясарга һәм аны эшләтеп җибәрергә теләк бар. Һәм моны тыңлаучылар арасында да кызыксынып, шуның белән шөгыльләнергә теләүчеләр булып
Безгә ярдәмгә килсәләр, мин бик үзем бик рәхмәтле булырым. Карарбыз ничә кеше плюс куяр дигән. Мин Рубинның татарча контент ясавын телим дигән. Бер кеше булса рәхмәт. Ярый, рәхмәт сезгә бик җавап сөйләшү булды. Шулай, рәхмәт бик зур үзеңә димме? Бик кызыклы сөйләшү булды бу. Мин үземнең гомумән футбол турында, татар телендә, шул ук Илназ белән дә безнең теге артык татар телендә күп сөйләшкән юк. Барыбер урыс терминологиясенә, урыс сүзләренә кереп китәсең, чөнки футбол турында бөтенләй урысча. Шуңа күрә чын татар телендә шушы футбол мәсьәләсенә сөйләшү мин үземә дә теге бер яңа experience булды дип әйтергә.